рахматуллахи ва баракатуһ. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика лах. Ва әшһәду анна Мухаммадан габдуху ва расулух. Саллаллаху алейхи ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгин. Аудио куя. Тай. Аллаһның рәхмәте белән бүген э, яңа китабыбызны башлыйбыз. Һәм бу китабыбызның исеме Раббың кем? Раббың кем? Барлык кеше дә э, диярлек Аллаһның бар икәнен белә. Ягъни Аллаһка хакыйкатьтә Аллаһның бар икәнен белмәүче кеше бик аз. Хәтта кайбер кеше юк, мин Аллаһка ышанмыйм дисә дә, чынлыкта ул Аллаһның бар икәнен белә, ләкин белә, ләкин аның аның тәкәбберлеге генә тәкәбберлеге, горурлыгы я инде башка сәбәпләре бу хакыйкатьне кабул итер итүдән тыя аны. Шулай ук Аллаһны белгән, Аллаһны таныган кешеләр, ягъни күп кеше Аллаһның бар икәнен белә, ләкин Э, Аллаһ Аллаһ. Ә инде аннан кем соң ул Аллаһ дип сорасаң, нәрсә соң ул, кем соң ул Аллаһ? Әйдә безгә Аллаһ турында 15 минут бер нәрсә сөйләп бир әле. 10 минут, 5 минут, хәтта 3 минут та сөйләп бирә алмаячаклар. Аллаһ инде ул Аллаһ. Аллаһ шунда өстә бер Аллаһ. Ягъни э, Аллаһның э, Аллаһның Аллаһ турында гыйлемнәре кешеләрнең юк. Шуңа күрә һәм шул сәбәпле кешеләр Аллаһны олыламыйлар, Аллаһны белмиләр, Аллаһны яратмыйлар. Ни өчен? Чөнки Аллаһны белмиләр. Ничек инде син белмәгән затны ярата аласың? Ничек инде син белмәгән аның сыйфатларын, аның исемнәрен белмәгән затны син олылый аласың? Шуңа күрә кешеләрнең Аллаһтан ерагаю, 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 ничек була? А? Ерагаю, Аллаһтан борылып китүе, Аллаһка гыйбадәт кылмавы, Аллаһны биекләмәве, бу Аллаһны белмәү сәбәпле генә. Әгәр кешене хак кеше хакыйкатьтә чын Аллаһның чын сыйфатларын, исемнәрен белсә, Аллаһны белсә, кеше шунда ук үзенең башын, үзенең маңгаен сәҗдәгә бәрер иде. Сәҗдәгә бәрер иде. Һәм инде иншаллаһ шушы дәресләребездә инде без Аллаһ турында шулай ук шушы безнең ислам диненең асылын, нигезен өйрәнергә тырышырбыз. Баракаллаһу фикум. Таиб. Раббың кем? Барлык кешеләр дә һәр нәрсәнең ахыры булачагын беләләр. Барлык мәхлукатлар да үлем киләчәген, үлем кичерәчәген, бөек Аллаһ безне барлыкка китергән һәм үз мәхлукларына мәхлукларын тәрбиясез калдырмаган. Аллаһ Субхану тәгалә әйтте: "Афахасибтум аннама халакнакум абасан ва аннакум иләйна ла турҗаун?" Фәтәгалә Аллаһул мәликул хакку ла илаһа илля хуа раббул аршил карим. Аллаһ Субхану әйтте, ул без сезне уен өчен генә яраттык һәм сез яңадан безгә әйләнеп кайтмаячаксыз дип уйладыгызмы әллә? Шулай ук Аллаһ Субхану тәгалә әйтә, Мөмин сүрәсенең 116 аятендә, Аллаһ бар нәрсәдән дә өстен, Ул хак патша, аннан башка гыйбадәткә лаеклы иләһ юк, Кәрим булган Гаршының Раббысы. Моны сүндергән, моның тавышы чыга бик каты. Кәрим булган Раббының Гаршының Раббысы. Шулай ук Аллаһ Субхану тәгалә Коръәндә әйтте: "Әм хасибәлләзина اجترحوا السيئات أن تجعلكم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياكم ومماتكم ساء ما يحكمون. Әллә начарлык, явызлык эшләүчеләр, без аларны иман китерүчеләргә һәм яхшы гамәл кылучыларга бер рәттән үк тиңләдек һәм бу дөньяда да, Ахирәттә дә аларны бер тигез хәлдә калдырдык дип уйлыйлармы? Ничек яман аларның фикерләре. Шуңа күрә кеше бүген кемдер Аллаһка гыйбадәт кыла, кемдер Аллаһны танымый, кемдер төннәрен намазда уздыра, кемдер Аллаһтан көлә. Әллә бу кешеләр уйлыйлар, болар барысы да шулай гына калырмы дип? Әллә бу кешеләр уйлар, болар барысы да шулай гына калырмы дип? Юк, әлбәттә, юк. Моның нәтиҗәсе булачак. Инде бу дөньяда, инде бу дөньяда моның нәтиҗәсе булачак һәм Аллаһ Субхану тәгалә аның турында әйтәчәк. Шулай ук Аллаһ Субхану тәгалә әйтте: "Ва ма халакна ас-сама вал арда ва ма бәйнәһума батилан залика занну аллазина кафару ва фавайлун лиллазина кафару минан нар." Әм нәҗгалу аллазина аману ва гамилус салихати кал муфсидина фил ард әм нәҗгалу муттакина кал кал фуджар. Аллаһ Субхану шулай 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 ук әйтте, без күкне һәм җирне һәм алар арасындагы нәрсәне заяга барлыкка китермәдек. Аллаһка ышанмаучылар гына шулай уйлыйлар. Әллә син бүген уйлыйсыңмы? Менә син яшисең, ярар, яшисең. Бу диңгездәге балыклар сиңа буйсынган. Көн саен синең баш түбәңнән кояш чыгып, кояш бата. Килеп бакчаларыңа яңгырлар ява. Хайваннар үстерәсең, атлар, сыерлар, барысы сиңа буйсынган, шуның итләре белән болыннарда, урманнарда җиләк-җимешләр ашап ләззәтләнәсең. Әллә син уйлыйсыңмы, болар болай гына барлыкка килгәнме дип? Һәм син болар өчен соралмаячаксыңмы дип? Шулай ук Аллаһ Субхану тәгалә әйтә, Әллә без иман китерүчеләрне һәм яхшы гамәл кылучыларны җирдә явызлык ясаучыларга тиңлибезме? Әллә инде без тәкъваларны гөнаһ кылучыларга тиңлибезме? Юк, әлбәттә. Юк, әлбәттә. Әллә син бүген э, Аллаһка гыйбадәт кылмыйча йөрисең? Әллә Аллаһ Субхану тәгалә сине шул гыйбадәт кылган кешегә тиңләрме? Әлбәттә, юк. Алай булса, кайда дөреслек? Пәйгамбәребез э, Әл-Бара Әл-Бара э, Газиб улы Әл-Бара Газиб улы әйтә, бер вакыт без пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям белән Мәдинә мөселманнарыннан булган бер кешене күмәргә киттек ди. Без кабер каза торган вакытта аның кабере янына килдек. Кем хәбәр итә? А? Аль-Бара. Аллаһның Расуле саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәгә таба йөзен борып утырды һәм без кымшанырга да куркып аның тирәли утырдык. Ягъни э, күз алдына китерәсезме? Интабих, э, тыңлагыз. Ягъни э, Аль-Бара әйтә, без ди, кая киттек ди? Бер кеше үлә. Һәм болар инде шул э, кешене күмергә зиратка китәләр. Кабер янында. Һәм инде шунда Аллаһның Расуле Мәккәгә таба йөзен борып утырды һәм без аны э, кымшанырга да куркып, аның тирәли утырдык. Ягъни пәйгамбәребез тирәли. Ул кулында кечкенә ботак тота иде һәм шуның белән җирне көрәп тарата иде. Шуннан соң ул күккә карады, ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи күккә карады. Аннан соң җиргә. Өч тапкыр күз карашын күтәреп төшерде. Һәм шуннан соң Аллаһка кабер газабыннан сыеныгыз. Аллаһка кабер газабыннан сыеныгыз. Һәм менә бу хәдис хәзер без алдагы хәдис, менә шу укучы хәдис, менә бу Аллаһка гыйбадәт кылмаган кешеләрне тетрәндерергә тиеш. Ягъни бүген Тормышларын, гомерләрен заяга уздырып, үлем килмәс дип уйлап йөрүчеләр, ягъни киресенчә, үлем турында уйламыйча, уйламыйча йөрүчеләргә бу хәдис кисәтү һәм бу хәдис аларны тетрәндерергә тиеш. Шулай ук Аллаһка гыйбадәт кылучы кешеләрне бу хәдис сөендерергә тиеш, шатландырырга тиеш. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Аллаһка кабер газабыннан сыеныгыз дип ике яки өч тапкыр мәртәбә кабатлады. Һәм дәвам итте. Һәрбер Аллаһ бәндәсе бу дөнья белән аерылыша һәм теге дөнья алдында торганда, ягъни үлем алдында, ягъни киләсе тормышка киткәндә аның янына күктән, ягъни монда хәзер кем турында бара? Әгәр Аллаһка гыйбадәт кылучы мөселман кеше үлә икән. Әгәр дә Аллаһка гыйбадәт кылучы мөселман кеше үлә икән, аның янына күктән битләре, йөзләре кояштай балкып торган фәрештәләр төшә. Алар үзләре белән җәннәттән кәфенлек һәм хуш исле майлар алып килеп үлгән кешенең янына утыралар фәрештәләр. Әле моның бу моның әле җаны чыкмаган. Соңыннан, ләкин үлгән кеше инде боларны күрә инде, бу фәрештәләрне күрә. Соңыннан бу бәндә янына үлем фәрештәсе килә. Аны бездә Газраил фәрештә дип әйтәләр, ләкин аның исеме Газраил дигәнгә бер сахих хәдис тә юк. Ул үлем фәрештәсе. Шуннан соң бу үләсе кеше янына үлем фәрештәсе килә. Аллаһның аңа сәламе булсын һәм аның баш очына утырып, Эй, тынычланган изге җан! Аллаһның кичерүенә һәм мәрхәмәтенә рәхим ит, дип әйтә. Шунда бу хак дин тотучының җаны су тамчысы савытның муеннан агып чыккан шикелле генә үз тәненнән җиңеллек белән чыга. Һәм ул чакта күк һәм җир арасында булган барлык фәрештәләр дә шул җанны мактыйлар, данлыклыйлар, мәдхия укыйлар. Аның каршында күк капкачлары ачыла һәм барлык күк капкаларының саклаучылары Аллаһтан шушы җанның күккә алар аша кереп таләп керүен таләп итә башлар. Ягъни э, без белә белгәнебезчә күкнең җиде каты бар. Җиде кат күк. Һәм һәрбер какты, һәрбер күктә бас, һәрбер күктә кемнәр? Фәрештәләр, сакчылар. Һәм аларның рөхсәтеннән башка кереп булмый. Һәм шунда бу изге кеше э, үлгәннән соң фәрештәләр моны көтә башлар. Кил, кил, безнең яннан үт дип. Кил, кил, безнең яннан үт, үт дип. Үлем фәрештәсе җанны алып китә һәм күз ачып йомганчы башка фәрештәләр аны кабул итәләр һәм хуш исле кәфенлеккә бу җанны төрәләр, аппак кәфенлеккә. Бу турыда Аллаһ әйтте, аны безнең илчеләребез мәңгелек йокыга озатыр, алар бу эштә һичбер кимчелек ясамыйлар. Ягъни һичбер кимчелек ясамыйлар, ягъни әгәр дә берәр кешегә үлергә вакыт җитте икән, үлем фәрештәләре һичшиксез бу кешенең җанын алачаклар. Аннан соң җан хуш ис аңкыта башлый. Әйтерсең дә җирдә җирдә таба алырлык иң тәмле исле май исен тарата. Шуннан соң фәрештәләр җанны күккә күтәрәләр һәм фәрештәләрне узганда бу фәрештәләр бу кемнең гүзәл җаны дип сорыйлар. Аларга фәлән-фәләннең улы дип җавап кайтаралар. Алар шулай, ягъни шушы Аллаһ бәндәсен ул тере булганда атаган иң матур исемнәр белән атыйлар. Ниһаять, алар беренче күккә барып җитәләр һәм капкаларның ачылуын сорыйлар. Һәм капкалар ачыла. Җан җиденче күккә барып җиткәнчә кадәр һәр күкнең фәрештәләре аның икенче бер күккә озаталар. Аны икенче бер күккә озаталар. Хәзер бер минут. Әйе. Таеп. Икенче бер газеталар. Таеп. Бөек һәм кодрәтле Аллаһ минем шунда инде, э, ягъни бу кешене инде күтәргәч күккә, Аллаһ Раббыбыз әйтә, минем колымны җәннәтнең үргесендә булган Гыйллиюнгә язып куегыз дип әйтә. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кая каян соң сиңа белергә нәрсә ул Гыйллиюн ул язылган китап, аның турында якын булган фәрештәләр раслар дип Коръән аятларын укыды. Ягъни Гыйллиюн ул китап, Гыйллиюн китап һәм шунда изге җанның исемен язып куялар. Җәннәт әһелләреннән дип. Җәннәт әһелләреннән дип. Аннары пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итте. Шул вакытта фәрештәләр аның турында хәбәрне Гыйлиюнга кертеп язгач һәм алар аны яңадан җиргә кайтарыгыз дип әйтәләр. Шунда Аллаһ әйтә. Чөнки мин аларга, Мин сезне җирдән барлыкка китердем һәм кире җиргә кайтарырмын һәм аннан кабат кире җирдән торгызырмын дигән вәгъдә бирдем, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Фәрештәләр хак дин тотучыны җанын кире җиргә төшерәләр. Ул кире тәнгә керә һәм ераклашкан кеше адымнарын тавышын ишетә. Әйтәләр, килә башка хәдисләрдә, ягъни бит кешене күмергә киләләр. Һәм бу кешенең җанын шул вакытта инде күтәреп аска төшергәннән соң, аны күмеп кайтып киткән кешеләрнең тавышын ишетеп ята бу үлгән кеше. Хәтта ахыргы затырга килгән кеше өенә кергәнче ул аның тавышын ишетеп ята. Ул аның тавышын ишетеп ята. Шул вакыт шуннан соң мөмин кеше янына аны тупас итеп уята торган ике фәрештә килә. Ике фәрештә килә, ягъни бу кемнәр болар? Ә? Бу фәрештәләрнең исеме Нәкир белән Мункир. Аларның төсләре кара, алар бик куркыныч. Һәм бу ике фәрештә килә, алар аның янәшәсендә утыра һәм әйтәләр, Раббың кем? Ягъни бу кешегә сорау бирә башлар. Раббың кем дип сорыйлар. Һәм ул бу мөмин кеше, Аллаһка гыйбадәт кылган кеше әйтер, минем Раббым Аллаһ. Минем Раббым Аллаһ. Шунда алар әйттеләр, динең нинди? Шунда бу әйтер, минем динем ислам. Нинди кеше сезгә җибәрелгән иде дип сорарлар. Ул Аллаһның илчесе иде дип җавап бирер. Син нинди гамәлләр кылдың? Мин Аллаһның китабын укыдым һәм аңа чын күңелдән ышандым һәм аңа тугрылыклы булдым дип җавап бирер бу мөмин кеше. Ягъни алар аны уятып, Раббың кем? Динең нинди? Синең пәйгамбәрең кем дип сорарлар. Һәм бу хак дин тотучы соң, хак дин тотучының соңгы фитнәсе булыр. Соңгы фитнәсе булыр. Бу турыда бөек һәм кодрәтле Аллаһ Раббыбыз әйтте. Аллаһ иман китерүчеләрне бу дөньяда да, ахирәттә дә, э, ягъни чыдамлы, какшамас сүз, ягъни ныклы фикер, иман, э, инанганлык белән ныгыта дип әйтте Аллаһ Раббыбыз. Шуңа күрә мөмин кешесе Раббым Аллаһ, динем Ислам, пәйгамбәрем Мөхәммәд дип җавап бирә. Шул чак күкләрдән тавыш ишетелер. Ул инде җавап биргәннән соң. Минем колым хак сүзле. Аңа җәннәт матурлакларын җәеп бирегез, аңа җәннәт киемнәрен кидерегез һәм җәннәт капкаларын ачыгыз. Шунда аңа җәннәт байлыкларын, хуш исле майлар алып килерләр. Һәм күз карашы җитәрлек арага, арага аның кабере киңәер. Аның алдында гүзәл, затлы, сокландыргыч киемдә хуш ис аңкытып торган ир-ат барлыкка килер шул вакыт. Шунда бу кеше бу матур ир затны күреп, бу кешене күреп, мин сиңа э, шаккатыр, кем син дип сорар бу кешедән. Шунда бу кеше әйтер, мин сиңа сине сөендерлек нәрсә хәбәр алып килдем. Аллаһның илтифатлыгына һәм мәңгелек булган җәннәт гүзәллегенә, Күркәмлегенә, нәфислегенә, матурлыгына сөен, шатлан. Бу көн сиңа вәгъдә ителгән иде дип әйтер. Бу көн сиңа вәгъдә ителгән иде дип әйтер. Без бит сезнең белән укыдык. Хак дин тотучы үлгәннән соң, хәтта кыямәт көнендә нигә вәгъдә ителгән иде? Аллаһ Субхану Тәгалә бу көнне вәгъдә итте. Бу көнне вәгъдә итте һәрберебезгә Коръәндә, пәйгамбәребезнең сөннәтендә. Хәтта без безнең белән һәрбер э, көн атнага бер тапкыр укыйбыз. Аллаһ Субхану Тәгалә хәтта кыямәт көненең билгеләрен безгә күрсәтте. Ни өчен? Чөнки бу көн вәгъдә ителде. Чөнки бу көн вәгъдә ителде һәм бу көн киләчәк. Шунда хак дин тотучы бу үлгән, үлгән кеше әйтер, Аллаһ сиңа яхшылык кылсын. Кем соң син? Синнән игелек исә, яхшылык сизелә, кем син дип сорар. Шунда бу кеше әйтер, бу гүзәл кеше әйтер, мин синең яхшы гамәлләрең. Аллаһ белән ант итәмен, мин һәрчак сине Аллаһка буйсынуга ашыкканыңны һәм каршы, э, карышудан качып калуыңны күрдем. Ягъни Аллаһка карышуыңнан. Менә инде Аллаһ сиңа яхшылык белән җавап бирде, дип җавап кайтарыр. Дип җавап кайтарыр. Шуңа күрә без бит китабыбызның башында укыдык. Әллә син уйлыйсыңмы, бүген Аллаһка гыйбадәт кылам, башка кешеләр Аллаһка гыйбадәт кылмаганда, башка кешеләр синнән көлеп йөргәндә, син намазга барасың, ураза тотасың, хатын-кыз икән, киемеңне, тәннәреңне яшереп йөрисең шушы эсседә. Әллә син болар, болар болай гына калыр дип уйлыйсыңмы? Әллә син бүген Аллаһка ышанмаучы, менә бу мөселманнардан көлеп йөрисең, бу болай гына калыр дип уйлыйсыңмы? Юк, менә аның ләззәте. Әле бу үлгән кешенең башы гына, әле бу үлемнең башы гына. Инде үлемнең башында мөмин кешегә күпме күркәм, күпме дан, күпме яхшылык. Күрәсезме? Шуннан соң бу кеше җавап кайтарыр, мин син нәрсә дип? Мин синең яхшы гамәлләрең. Шуннан соң аңа җан, җәннәт һәм җәһәннәм капкалары ачылыр. Ягъни бу кешегә җәннәт капкалары ачылыр һәм җәһәннәм капкалары ачылыр. Һәм без сезнең белән башка хәдистә алдык, аңа җәннәт хәтта җәһәннәмдә буласы әзерләп куелган урыны күрсәтелер, әйтел, әйтелер. Әгәр син Аллаһка гыйбадәт кылмасаң, шушында эләгер идең дип күрсәтелер бу кешегә. Һәм аңа әйе, менә язылган. Әгәр син Аллаһка буйсынмаган булсаң, бу синең тору урының булыр иде, ләкин ул сиңа шуның белән җәннәт алмаштырды. Кем? Аллаһ. Ни өчен? Аллаһка гыйбадәт кылган өчен. Шуннан соң бу кеше җәннәттә булган. Аңа бит җәннәтнең, әле бит ул җәннәткә эләкмәгән, әле ул кабердә генә. Шунда аңа җәннәттә буласы урыны күрсәтелер. Һәм бу кеше җәннәттәге урынын күргәч әйтер: "Я Раббым, мин үз гаиләмә кайтыр өчен һәм яңадан байлыкка ирешер өчен сәгатьнең җитүен тизләт, дип әйтер. Ягъни ул бит инде үлде, аның бит әле гаиләсе үлмәгән, калды. Ләкин ул тизрәк шушы җәннәттә аның гаиләсе белән яшисе урынын күргәннән соң, әй Раббым дияр, тизрәк бу кыямәт көнен якынайт. Ни өчен? Гаиләмне гаиләм белән шушы э, мәңгелек торасы урыныма кайтыр өчен. Шул чак аңа әйтелер, тыныч бул, тыныч бул. Монысы кем булды? Аллаһка гыйбадәт кылучы кеше турында булды. Хәзер инде пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм шушы ук хәдистә дәвам итә, Аллаһка гыйбадәт кылмаучы, Аллаһны инкар итүче, я инде гөнаһ кылучы кешеләр турында алар үлгәч нинди халәттә үләр турында безгә тәэсирләп әйтә. Аллаһка ышанмаучы Хәдиснең икенче бер риваятендә гөнаһ ясаучы, ягъни хәтта ул мөселман булса да гөнаһ ясаучы, күп гөнаһлар кылучы, бу дөнья белән хушлашкан вакытта аның янына күктән тупас кара йөзле фәрештәләр төшә. Алар үзләре белән җәһәннәмнән тупас тукыма алып киләләр һәм шул кол янәшәсендә утырырлар. Шуннан соң аның янына үлем фәрештәсе килә һәм баш тирәсенә утырып һәм килә башка риваятләрдә үлем фәрештәсе куркыч, куркыч кыяфәттә килеп әйтер, я әшәке юньсез кабахәт җан, Аллаһның ачуына һәм ярсуына чык! дип әйтер. Шул мизгелдә кәфернең җаны тәне буенча үрмәләп таралыр һәм үлем фәрештәсе тешләре белән тимер тарткан юеш, ягъни тимер таракны юеш йоннан йөзеп чыгарган сыман кан тамырларын һәм нерв күзәнәкләрен өзеп, аның җанын йолкып чыгарылар. Шуңа күрә хәтта җәһәннәм әһеленең үлгәндә йөзләре карала. Хәтта җәһәннәм әһеле үлгәндә йөзләре карала. Нидән? Авызыннан көбекләр чыга. Нидән? Шушы куркыч газаптан. Шушы куркыч газаптан, ә? Шушы куркыныч газаптан. Шунда шунда күк һәм җир арасында һәм күкләр э, күкләргә булган күкләрдә булган барлык фәрештәләр аңа ләгънәт кыла башларлар. Аның өчен күп капкалары ябылыр һәм барлык күп капкаларның сакчылары Аллаһның шушы җанны аларны Аллаһтан шушы җанның алар аша кермәвен үтенерләр. Ягъни күрәсе килмәсләр бу җанны. Үлем фәрештәсе бу җанны алып, күз ачып йомганчы фәрештәләр аны тупас тукымага төрерләр. Һәм бу тукымадан яман ис чыга. Аллаһка ышанмаучының җанын җир йөзендә очратырга гына мөмкин булган иң яман ис чыгара башларлар. Шуннан соң фәрештәләр аны күккә алып китерләр. Һәм фәрештәләрне узган вакытта алар бу фәрештәләр соралар, бу кемнең кабахәт җаны дип. Бу кемнең кабахәт җаны дип соралар. Фәлән фәләннең улы дип җавап кайтаралар. Алар аны дөньяда булган вакытта атаган иң ятсыз исемнәр белән атарлар фәрештәләр. Ниһаять, алар беренче күккә барып җитеп, капка ачылуын сорарлар, ләкин капкалар ачылмас. Хәтта беренче иң түбән кат күкнең кабас капкасы ачылмас һәм бу җанны кертмәсләр. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хакыйкатьтә алар каршында күп капкалары ачылмас һәм алар дөя энә күзеннән кергәнчегә кадәр җәннәткә кермәсләр дигән Коръән аятен укыды. Менә инәне беләсезме? Инәне. Инәнең күзе бармы? Күзе шунда көчкә-көчкә генә җепне кертәсең, бер нәрсә тегергә җыенганда. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи Аллаһның сүзләрен әйтте, аят укыды. Ягъни бу Коръәндә килә бу сүзләр. Менә шушы энәнең тишегеннән дөя кергәнчегә кадәр алар җәннәткә кермәсләр. Кайчан керәләр? Менә шу дөя шу энәнең тишегенә кергәч. Дөя энәнең тишегенә керә аламы хакыйкатьтә? Юк, керә алмый. Шуңа күрә алар беркайчан җәннәткә кермәсләр. Шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итте. Шул вакытта бөек һәм кодрәтле Аллаһ аның турында хәбәрне Аллаһ әйтер, бу кеше турында хәбәрне иң түбән җирдә булган Сиджин исемле китапка кертеп языгыз, дип әйтер. Ягъни Сиджин китабы бу гөнаһлар китабы. Аннары фәрештәләргә әмер ителер, минем колымны җиргә кайтарыгыз, чөнки мин Мин сезне җирдән барлыкка китердем һәм кире җиргә кайтарырмын һәм аннан кабат кире җирдән торгызырмын дип вәгъдә бирдем. Шул вакыт фәрештәләр кәфернең җанын үз тәненә эләккәнче җиргә алып томырырлар. Шул чак пәйгамбәребез Аллаһка тиңдәш китергән кеше күктән егылганда аны кошлар тотып алганнар, я инде җил аны җир, җир читенә илтеп куйган кебек дигән аят укыды. Ягъни бу кешенең Тән, э, җанын күктән томырлар шулай итеп кая? Каберенә кире үзенең тәненә газап өчен. Хәм саллаллаһу алейхи ва саллям аның җаны кире үз тәненә, э, үз тәненә э, кайткач, шулай ук ераклашкан кеше адымнарының тавышын ишеткән рәвештә ятар. Ягъни бу ул да бу да инде кәфер дә шулай ук э, ераклашкан озатырга килгән кешеләрнең аяк тавышларын ишетеп ятыр. Шуннан соң яна, аның яна ике фәрештә килер. Аны тупас итеп уятырлар. Алар утырып, Раббың кем дип сорарлар. Ул мыгырдап, м белмим дип әйтер. Динең нинди дип сорарлар. Шулай ук м дип мыгырдап, белмим дип әйтер. Сезгә җибәргән кеше турында нәрсә беләсең? Ләкин Аллаһка ышанмаучы, ышанмаучы аның исемен әйтә алмас һәм шул чак фәрештәләр ул Мөхәммәд дип кычкырырлар. Ягъни аннан сезгә җибәр бу кафирдән соралар. Сиңа, сезгә җибәрелгән илчене кем, кем дип соралар. Бу кеше җавап бирә алмас. Бу кеше җавап бирә, шунда фәрештәләр кычкырып, Мөхәммәд иде ул дип әйтерләр. Фәрештәләр. Ә ул бары тик мыгырдап кына, м белмим, мин бары тик кешеләрнең шулай сөйләгәннәрен ишеткән, ишеткәнем генә булган иде дип. Без бит беләбез бүген Аллаһ, е Мөхәммәд, хәтта бүген мин мөселман дип йөргән кеше синнән сора Мөхәммәд турында. Кем ул Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва Ул, әй, әйтәләр инде ниндер фәреш, ниндер, ниндер пәйгамбәр шунда. Кем ул Аллаһ? Әй, Аллаһ инде ул, белми Аллаһ. Аны белмәгән кеше җавап бирә алмаячак. Белмәгән кеше җавап бирә алмаячак. Шунда әйтерләр фәрештәләр, син белмәдең һәм аңа иярмәдең. Шул чак күкләрдән тавыш ишетелер. Ул алдый. Ул алдый, аңа уттан урын җәеп бирегез һәм җәһәннәм капкаларын ачыгыз. Аңа җәһәннәм эссесе һәм сәмум исемле ялкынлы җил якынаер һәм кабере кабыргалары бер-берсе арасына кергәнче кадәр тараер. Ягъни ул күмелгән кабер җир шулай тараер, хәтта аның кабыргалары җир кысылан бер-берсе эченә керер. Шул арада аның каршысына куркыныч йөзле, җирәнгеч киемле, начар ис аңкып торган ит ир барлыкка килер. Мин сиңа сине борчый торган нәрсә хәбәр итәм. Бу көн сиңа вәгъдә ителгән иде дип әйтер. Шуннан соң бу кеше, үлгән кеше, бу куркыныч ирне күреп әйтер, Аллаһ үз явызлыгыңа үзеңә кайт, үз явызлыгыңны үзеңә кайтарсын. Кем син дияр? Синнән начарлык исе килә, синнән начарлык исә дияр. Һәм шул вакыт бу куркыныч ир кеше әйтер, мин синең начар гамәлләрең. Аллаһ белән ант итәм, мин гел сине Аллаһка буйсынуга ашыкмаган рәвештә һәм аңа буйсынмауда, карышуда ашыккан килеш күрдем. Менә инде Аллаһ сиңа начарлык белән кайтарды. Шуңа күрә бүген шаккатасың кешеләргә. Син аларга динне җиткерәсең, алар сиңа карышалар. Син аларга динне җиткерәсең, Аллаһ турында сөйләр, алар синең белән явызлашалар. Алар синең белән явызлашар. Ярар, әле ансы бер хәл. Син гыйбадәт, син бер кешегә тимисең, син бар тик намаз укыйсың, гыйбадәт кыласың, яулык ябасың, урамга чыгасың. Алар сиңа килеп бәйләнер. Нигә син яулык ябасың? Нигә син яулык ябып йөрисең? Нигә бу балаларыңа яулык яптырдың? Нигә син бу балаларыңны иртән мәчеткә йөртәсең? Әле үзе дә, үзе дә гыйбадәт кылмый, сине дә аның шикелле гыйбадәт кылмаучы булуыңны тели. Шуңа күрә әйтәләр, әйтерләр, бу көн сиңа вәгъдә ителгән иде, менә сиңа Аллаһ сиңа бу көнне начарлык белән кайтарды, бу гамәлләреңне. Таеп. Шуннан соң аңа кулында зур, ягъни бу кеше әле э, бу э, куркыныч кеше аның янында калыр. Кабер, каберендә. Һәм гел шундый исле, яман ис чыгарып торыр. Шуннан соң бу үлгән кеше янына кулында зур чүкеч тоткан сукыр, чукрак, телсез җәберләүчене җибәрерләр. Күз алдына китерәсезме? Җәберләүче. Ишетми бер нәрсә дәген. Күзе күрми, чукрак. Әгәр ул шул чүкеч белән тауга сукса, тау тузанга әверелеп чәчелер иде, ди пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә. Әмма ләкин ул газаплаучыга сугыр һәм ансы тузанга әйләнер. Һәм Аллаһ аны яңадан үзенең кыяфәтенә кайтарыр. Ягъни сугыр, шушы бер сугудан бу кеше тузанга әйләнер. Ләкин Аллаһ нәрсә? Аллаһ бит бар нәрсә кодрәтле. Аны кире шушы кыяфәтенә кайтар. Ни өчен? Ни өчен? Ул тагын шу бер туктаусыз шушы гамәлне, шушы газапны тояр өчен. Аллаһ Субхана Коръәндә нәрсә әйтте? Аларның тиреләре янып беткән саен без аларга нәрсә ди? Яңадан тире кайтарырбыз ди. Яңадан тире кайтарырбыз ди. Кайбер кеше гаҗәпләнергә мөмкин. Ничек инде Аллаһ тузанга әйләнгән кешене кире кайтарыр дип. Ә син үзеңнең каян барлыкка килгәнеңне хәтерлисеңме? Нәрсәдән син барлыкка килдең? Бер җирәнгеч тамчыдан барлыкка килдең, ә син шуннан гаҗәпләнмисең. Аллаһ сине бер җирәнгеч тамчыдан барлыкка китерде, син шуннан гаҗәпләнмисең. Бу күкләрне кем барлыкка китерде? Бу кояшларны, бу табигатьне, бу җир шарларын, бу галәмнәрне кем барлыкка китерде? Әллә кем Аллаһ Коръәндә әйтә, кемне барлыкка китерергә авыррак, синеме әллә күкләрнеме? Кара син кешене бер бөртек кенә, кара син бу күкләрне, гаҗәп. Шуңа күрә күкләрне барлыкка китергән кеше, күкләрне барлыкка китергән Аллаһ Раббыбыз сине бер бөртекне барлыкка китерү аңа бер нәрсә тоймый, бер нәрсә тормый. Шуннан соң бу Чукыр, сукыр, чукрак кеше моңа чүкеч белән сукканнан соң бу үлгән кешегә, бу кеше тузанга әйләнер һәм Аллаһ аны кире әйләндереп кайтарыр. Һәм әмма ләкин әйе, Шуннан соң ул аңа тагын бер тапкыр суга һәм анысы кешеләрдән һәм хайваннардан кала барлык махлуклар ишетерлек итеп ачы тавыш чыгарыр. Кычкырыр шушы газаптан. Шуннан соң бу җан өчен җәһәннәм капкалары ачырлар һәм анда уттан урын җәелеп һәм, һәм ул, Я Раббым, кыямәт сәгате килеп җитмәсен иде. Я Раббым, кыямәт сәгате килеп җитмәсен иде. Шуңа күрә э, монда килде бит сугар дип. Сугар бу чүкешләнгән кеше тагын аңа. Һәм бу шушы сугудан кычкырыр. Һәм аны кеше белән җеннәрдән башка бар нәрсәләр дә ишетә. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте башка хәдистә. Әгәр ди кеше бу дөньяда кабердә булган кешеләрнең газапларын Аллаһ аңа ишеттерсә ди, алар акылдан язырлар иде. Беренчесе. Икенчесе әйтте, алар үзләренең туганнарын җиргә җирли алмаслар иде. Җир астына күмә алмаслар иде бу тавышларны ишетүдән. Шушы куркыныч, куркыныч э, тавыштан. Һәм инде шуннан соң бу кешегә җәһәннәмнән утын урын ачылыр. Һәм аның җәһәннәмдә буласы урыны күрсәтелер. Һәм бу кеше әйтер, әй Раббым, бу көн килеп җитмәсен иде. Бу көн килеп җитмәсен иде, ди. Шуңа күрә бу китапның башына нәрсә әйттек? Әллә син уйлыйсыңмы бүген тагын бер тапкыр әйтәбез. Аллаһка гыйбадәт кылмыйча йөргән кеше һәм Аллаһка гыйбадәт кылучы бер кеше бер рәт бер тигез булырмы Аллаһ каршында? Әллә син уйлыйсыңмы Аллаһка төннәрен Сәҗдә белән рукугка төшүче кеше Аллаһка гыйбадәт кылмаучы кеше белән бер тигез булырмы? Юк, әлбәттә, юк. Инде Аллаһ бу дөньяда, инде Аллаһ бу дөньяда аның һәрберсенә җәзасын бирер. Һәм әйтә, бар нәрсә дә өч сораудан башлана. Шуларның берсе нинди сорау булды инде? Раббың кем? Һәм безнең заманда инде пәйгамбәребезнең хәдисе бетте, һәм инде хәзер китапның авторы, бу инде китапның авторының сүзләре. Бар нәрсә дә өч сораудан башлана. Шуларның берсе Раббың кем? Һәм безнең заманда күп кешеләр Аллаһка ышангач үлгәннән соң җиңел генә Аллаһ дип әйтә алырлар дип уйлыйлар. Җир шарында барлык кешеләр дә безнең Раббыбыз Аллаһ икәнен раслыйлар. Ләкин берәүләре Аллаһ аның куллары бар, Аның Аллаһның уллары бар. Кемнәрдер Аллаһның куллары юк. Икенчеләре кызлары бар дип әйтәләр, өченчеләре аңа тиңдәш китерәләр. Шуңа күрә җир шарында атеистлардан кала Аллаһка ышанмаган кеше юк. Шул ук атеистлар да Аллаһ барлыгын таныйлар, ләкин аны икенче төрле исемнәр белән генә атыйлар. Ләкин Аллаһның барлыгын гына белү җитми. Ә аның кем икәнен һәм безгә иңдергән әмерләрен белү кирәк. Шуннан соң без һәрбер мөселман кешесенә Раббысы өйрәнергә кирәклеген аңлыйбыз. Һәрбер мөселман кешесенә Раббысын өйрәнергә кирәклеген аңлыйбыз. Шуңа күрә Аллаһ барлыгын бар кеше дә белә. Бар кеше дә белә. Кем бу дөньяны барлыкка, барлыкка китерде дисә, нәрсә, нәрсә әйтәләр? Ва ла ин сәәлтәхум ман халакас самавати вал арди ла якулунна Аллах. Аллаһ субхана тәгалә әйтә, әгәр дә алардан сорасаң ди, бу э, җирләрне, күкләрне кем барлыкка китерде? Алар һичшиксез әйтерләр Аллаһ диеп. Ләкин э, Аллаһны, ие, Аллаһ дип кенә, Аллаһ бар дип белү генә җитәме? Юк, җитми. Бу һәм башка хәдисләргә шуңа күрә э, кыямәт көнендә кабердә кем җавап бирәчәк? Аллаһ Раббым дип. Пәйгамбәрем Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вәсәлләм, динем ислам дип кем җавап бирәчәк? Кем Аллаһны белеп, Аның гүзәл исем сыйфатларын белеп, аның әмерләрен үтәп, Аллаһ җибәр, Аллаһ җибәргән дингә ышанган кеше генә. Кем әйтә алыр пәйгамбәрем Мухаммад дип? Кем пәйгамбәребезне белеп, аны танып, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, ул кушкан әмерләрне үтәп, ул тыйган нәрсәләрдән тыелган кеше генә. Кем әйтер динем ислам дип? Шушы диндә яшәгән кеше генә. Шушы динне тоткан, диннең кагыйдәләрен үтәгән кеше генә динем ислам дип җавап бирер. Аңладыгызмы? Шуңа күрә, әйе, кем кемдер уйлый, әйе, Аллаһ, Аллаһ, Аллаһ. Андый кеше җавап бирә алмаячак. Андый кеше җавап бирә алмаячак. Таеп. Шуңа күрә нәрсә әйтә? Шуңа күрә без инде аңлыйбыз ди, һәрбер кешегә үзенең Раббысын өйрәнү ваҗиб булып тора. Урының үзенең Раббысын өйрәнергә кирәк булып тора. Ә без Раббыбыз кем икәнен кайдан белә алабыз? Ничек? Әйе. Бу әт-тәүхид, ягъни бер иләһле дигән фәндә өйрәнелә. Менә без әйтәбез инде тәүхид, тәүхид, тәүхид дип ишетәбез һаман. Шуңа күрә Раббыбызның кем икәнен нәкъ шул фәндә өйрәнәбез. Э, бер иләһлек, тәүхид фәнендә. Һәм инде син әйткәнчә ничек булды? Коръән һәм сөннәттә. Коръән һәм сөннәттә. Габбас, так, сәгать ничә безнең? Может, шунда бүген тукталырбыз? Әйеме? Яра, бүген иншаллах шушы урында тукталырбыз. Шушы урында тукталырбыз. Иншаллах, э, икенче э, киләсе дәрестә иншаллах бөек Раббыбызның кем икәнен, бөек Раббыбызны һәм инде динебез исламны өйрәнүне дәвам итербез. Субханак Аллахума бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.